Сабантуй, Сабантуй бүген, бәйрәм дәрте һәрбер күңелдә, җырга әверелеп шатлык көе, йөрәк түрләреннән түгелә. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу галә хайри халки Мухаммадин вә галә алихи вә асхаби әҗмәгыйн. Хөрмәтле райондашлар, килгән кунаклар, әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Үзара аралашыгыз, үзара аралашсагыз, йөзегез нурлы булыр, калебегез чиста булыр, ризыгыгыз артыр, арагызда дуслык артыр, диде. Менә безнең мең еллардан килгән тарихы булган Сабан туебыз безгә аралашыр өчен, туганнар, дуслар, якыннар бергә җыелыр өчен бирелгән бик зур форсат. Инде оештыручыларга, үзләреннән өлеш кертүчеләргә Аллаһның рәхмәте булсын. Гомәр разыяллаһу анһу хәлифә вакытта сез әле кешеләрне кырларга алып чыгып, уен-көлкеләр, күңел ачулар оештырдыгызмы? Сезнең күңелегезнең дә сезнең өстә хакы бар, әгәр күңелегезне иркенлеккә чыгармасагыз, Сез каты бәгырьле, явыз кешеләргә әйләнерсез, диеп, менә шушындый күңел ачуларның кирәклегенә аерым басым ясап та күрсәткән иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм дә көрәшкән, көрәшеп тәкә дә алган, менә ярышларда катнашу, бүләк алу, бүләк бирү, ул пәйгамбәребезнең сөннәте. Һәм Шиһабетдин Мәрҗани әйтте, өч әйбер Диндә юк, әмма динне саклый. Берсе милли кием, берсе милли тел, туган телебез, берсе гореф-гадәтләребез, диде. Менә Сабан туе инде ул безнең мең еллардан килгән тарихы булган безнең гореф, ул безнең тамырларыбыз. Инде Аллаһы Тәгалә шушы бәйрәмнәребезне матур иттереп, хәвеф-хәтәрсез үткәрергә насыйп кылсын. Хөкемлек итүчеләргә дә гадел хөкем итәргә Аллаһы Тәгалә насыйп итсә иде. Шушы бәйрәмне матур үссен диеп үзләреннән өлеш керткән кешеләр шушы бүләкләрен биргәндә нинди хәерле теләкләр теләгән булсалар, Аллаһы Тәгалә шул теләкләренә ирештерсә иде. Инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, бер җиргә кешеләр җыелып, анда Коръән аятлары укылмаса, ул җыелу хәерле булмас, диеп, менә җыелуыбыз хәерле булсын, бәйрәмнәребез матур үссен, диеп, аять укып башлап җибәребез. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вәлилләһи мөлкүс сәмавати вәл ард, валлаһу галә күлли шәйин кадир. Иннә фи халкис сәмавати вәл арди вә ихтилафил ләйли вән нәһари ләаятин лиулил әлбаб. Әлләзинә язкуруналлаһа кыяман вә кагудан вә галә җунубиһим вә ятәфәккәрун вә ятәфәккәруна фи халкис сәмавати вәл ард Раббана ма халакта һаза батила субханәкә фәкина газабаннар Раббана иннәкә мән тадхилин нара фәкад ахзайтәһ Вә мә лиззалиминә мин ансар. Раббәнә иннәнә сәмигънә мөнадия юнади лил имани ән амину би раббикум фәәмәннә. Раббәнә фәгъфир ләнә зөнүбәнә вә кәффир ганнә сәйиәтинә вә тәвәффәнә мәгәл абрар. Раббәнә вә атинә мә вәгадтәнә галә расуликә вә лә тухзинә яүмәл кыямәһ. Иннәкә лә төхлифул мигад. Субхана раббика раббил гыйззәти гамма ясифун, вә сәламун галәл мурсәлин, вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Аллаһумма балигъ саваба ма караъна фи һазиһи саати шәрифәти мин китабикәл кәрим илә рухи сәйидина Мөхәммәдин вә салаллаһу галәйһи вә сәллим вә галә алиһи вә асхабих вә лә җәмигъил әнбияи вәл мурсәлин вә лиарвахи җәмигъил мөэмининә вәл мөэминат вәл мөслиминә вәл мөслимат әл әхияи минһум вәл әмват вә ли вәлидәйя вә листази вә ли кырабаил мөслимин әҗмәгыйн. Аллаһуммә тәкаббәл миннә бирахмәтикә йә әрхәмәр рахимин. Йә Раббым, бер Үзеңнең ризалыгыңны гына өмет иткән Коръән аятьләребезне, барча хата-кимчелекләребезне гафу кылып, Үзеңнең фазлы-рәхмәтең белән безләрдән кабул итеп алсаң иде. Анда булган әҗер-савапларны шулай ук шушында килеп, кулларын күтәреп, Әмин дип, Синнән дога өмет итеп утыручылардан, шушы мәйданны үткәрер өчен үзләреннән өлеш кертүчеләрдән, дога өмет итеп ятучы вафат булган барлык туганнарының, әти-әниләренең, Әби-бабаларының, йөрәк җимеш балаларының, никахта булып та дөньядан үткән хәләл җефетләренең, догадан ташламагыз дип вәсыять иткән дусларының, танышларының, якыннарының, күршеләренең, барчаларының да рухларына дога итеп шуларын шат кылсаң иде, аларны безләрдән риза кылсаң иде. Ил-көннәребезгә, җаннарыбызга, гаиләләребезгә тынычлык, тәннәребезгә сәламәтлек, Маңгай күзләребезгә нур, калеб күзләребезгә нур биреп, үзебезнең, балаларыбызның, җитәкчеләребезнең, оныкларыбызның күңелләренә тәүфикъ, һидаять биреп яши торган дөньяларыбызны ислам дөньясы кылсаң иде. Үзеңнең кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып яшәү насыйп кылсаң иде. Я Раббым, шушы килгән яңа җәйләрне, киләчәк яңа көзләрне, яңа кышларны хәерле җәйләрдән, хәерле көзләрдән, хәерле кышлардан кылып, Без бәндәләреңнең белеп һәм белми кылган гөнаһларын гафу кылып, афәтләрдән, хәвеф-хәтәрләрдән, бәла-казалардан имин кылсаң иде. И Раббым, Үзеңнең киң рәхмәтеңнең өмет итеп, кырларга чыгып, җир куенына орлыклар салдык, бакчаларга бәрәңгеләр утырттык. Я Раббым, хәерле, миһербанлы җәйләреңне биреп, шифалы яңгырларыңны биреп, шушы куйган хезмәтләребезне көз көне мул нигъмәтләр итеп күреп сөенергә насыйп кылсаң иде. Биргәннән соң да ул нигъмәтләреңне үзебезгә насыйп нигъмәтләрдән кылып, ил-көн тынычлыгында, гаилә тынычлыгында шатлык, сөенеч, куаныч белән куллануларыбыз насыйп кылсаң иде. Я Раббым, бүгенге бәйрәмнәребезне дә хәерле бәйрәмнәрдән кылсаң иде, хәвеф-хәтәрсез, матур иттереп үткәрүләребез насыйп кылсаң иде. Калган гомерләребезне хәерле гомерләрдән кылып, телләребезгә, күңелләребезгә сабырлыклар биреп, үзең риза булырлык итеп үтүләребезне насыйп кылсаң иде. Актык сулышларыбызда Лә иләһә иллаллаһ Мөхәммәд Рәсуллаһ диеп, хозурыңа барып, актык урыннар җәннәттә кылсаң иде. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтән вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кина азабаннар. Хәерле сәгатьтә, хәерле бәйрәмнәр булсын. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи бәрәкәтүһ. Саумы, кояш, саумы, елга, Саумы сез, урманнарым, Саумы сез, кошлар, чишмәләр, Авылым урамнары. Исәнмесез, таулар, кырлар, Күлләрем, камышларым, Саумысез, җәнлек, бөҗәкләр, Дусларым, танышларым. Хәерле көн, туган ягым, Яңа көнем бул изге! Алып кил җиргә бәрәкәт, Куандыр әле безне. Чәчү беткән, җәйләр җиткән, Тургайлар сайрый хәйран. Уян, авыл, шатлан, авыл, Сабан туй җитә тиздән. Урамда гармун тавышы. Шау-гөр килеп, озын колгалар тоткан авыл егетләре әрәпә җыялар. Ат дугасында кызыл башлы сөлгеләр, чәчәкле чуклы эскәтерләр. Гармун тавышы якынлашкан саен, капкалар ачыла, атлы арба артыннан чыр-чу килеп, Бала-чага тагыла. Киләләр җигүле Саумы, олуг бәйрәм, саумы, Сабан туе! Көтеп алды сине ямьле Шушма буе! Котлый сине кояш, тәбрик итә җәең, Мәйданыңа куйган яшел келәм җәеп. Котлый сине сөеп һәрбер чәчәк, үлән, Борынгыдан килгән милли даның белән. Әссәламегаләйкүм, кадерле милләттәшләр! Хәерле көн, мөхтәрәм Балтач халкы, кадерле кайткан кунаклар! Ерак араларны якын итеп кайткан барлык якташларыбыз! Сезне бүгенге олы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз! Илебезгә, җиребезгә тынычлык, гаиләләребезгә иминлек, муллык, саулык телибез. Сабан туй бәйрәменә рәхим итегез! Хезмәт сөючән халкым, бүген рәхәтләнеп ял ит, күңел ач! Басуларым баш калкыткан инде, Җанны сыйпый җиләс җәйге уй. Бәйрәм керә дигән хәбәр булды, Мәйдан көтә безне, Сабан туй. Егет халкы таңнан урамнарда Чиләк тотып йөгерә малайлар. Яшь киленнәр күптән сөлге чиккән, Түбәтәен барлый агайлар. Бәйрәм ашы кайный казаннарда, Бер табынга җыела милләтем. Гармунчылар гармун сайратсыннар, Өлге итеп халык көйләрен. Батырларга кытлык кичермәдек, Һәр өй саен бездә бар алар. Авызлыгын чәйни ярсый-ярсый, Бәйгеләрнең күрке чаптарлар. Татар илен кояш назлый бүген, Ел буена көткән милли туй. Гасырлардан килгән мирас исен, Мәйданнарда гөрли Сабан туй. Хөрмәтле райондашлар, бәйрәмебез кунаклары, сезне районыбызның үзешчән сәнгать осталары, Уйнагыз гармуннар район бәйгесе җиңүчеләре, безнең өметле киләчәгебез булган Созвездие Йолдызлык республика конкурсында җиңү яулаган балалар бию коллективлары сәламли. Гүзәл җирем, туган ягым, ул моңландыра, сафландыра, яшәү көче, дәрт бирә һәм иҗат чишмәсен тулыландыра, сәнгать кешесенә илһам бирә. Сабан туеның чын халыкчан табигате, рухы, күңелләребезнең иң нечкә кылларына кагылып, милләтара татулыкны, бердәмлекне саклауга һәм ныгытуга хезмәт итә. Бер күк астында туганбыз без, бер төбәктә гомер итәбез, бер туфракның ризыкларын җыеп, бер елганың суын эчәбез. Күккә кара, бер үк ай елмая, бер үк чулпан балкый һәр иртә. Хозурланып бер үк ай елмая, бер үк кояш безгә нур бөркә. Бер туфракка тамган күз яшебез, бер туфракка тамган тиребез, кан тамыры белән мәңгелеккә кушылып үскән туган җиребез. Сөлге Сабан туйның иң матур билгесе. Сабан туена бирнә җыючылар куанычы, колганың иң очында яшь килен сөлгесе җилфердәгән. Җилкәсенә тәкә күтәргән батыр муенында очлары җиргә тигән яшь килен сөлгесе. Сөлге, сөлге, синнән башка Сабан туй буламыни? Сөлге чигә масыл җилләр белән, Йөрәк көйсен салып бу җырга. Насыйп булса иде бу бүләгем, Майданнарда җиңгән батырга. Насыйп булса иде бу бүләгем, Сабан туй, изге мирас булып, бабамнардан безгә калгансың. Уеннарың, җыр-моңнарың белән күңелләрдә урын алгансың. Зур уңышлар, муллык вәгъдә итеп, әй өздереп сайрый бер тургай. Һәр ел саен безне куандырып, Сабан туйга дәшә ул шулай. Туган ягына ашкынып, кайта ерактан халык. Сабан туе сагындырып, берләштерә һәрвакыт, берләштерә һәрвакыт. Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк. Туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк. Туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Яшел чирәмле аланда көч сынаша батырлар. Җырлы биюле еллалар, эх бу яшь дәртле чаклар, эх бу яшь дәртле чаклар. Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк. Туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк. Туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Таңга кадәр бәйрәм итү, кунаклар кабул итү, үзе бер зур бәхет бит ул, якташлар бердәм булу, якташлар бердәм булу. Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк, туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк, туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк, туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк, туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Шушы ямьле июнь таңында, яшел үлән үскән болында, бәйрәм итә бүген Балтач халкы, хезмәт туе Сабан туенда. Ә хәзер районыбыз халкын милли бәйрәмебез белән тәбрикләү өчен һәм инде хезмәт маякларын хөрмәтләү өчен Балтач муниципаль район башлыгы Рамил Рәшит улы Нотфуллин һәм кунакларыбызны мәйдан түренә чакырабыз. Рәхим итегез! Котлы булсын мәшһүр бәйрәмебез, сый-хөрмәтле булсын табыннар. Хуш киләсез, кадерле кунаклар! Бергәләшеп бәйрәм итик, туганнар! Бәйрәм итү өчен муллык кирәк, эш сөйгәнгә күрә ашлы без. Рәхәтләнеп бүген ял итегез, бәйрәмебез түренә рәхим итегез! Кунакларны районыбызның муллыгын арттыруда армый-талмый хезмәт куйган, төрле елларда иң алдынгы шофер исемен лаеклы йөрткән ветеран шоферларыбыз һәм яшь көрәш батырларыбыз сәламли. Район башлыгы Рамил Рәшит улы Нотфуллин аларга Сабан туйның истәлек бүләкләрен тапшыра. Менә алар, Татарстан җәмгыятеннән Иванов Денис Павлович. Шул ук җәмгыятьтән Иванов Борис Павлович. Маяк җәмгыяте уңганнары Вагыйз Хакимулла улы Шафигуллин. Һәм Раузит Мәхмүт улы Нәбиев. Якты юлдан Рафаэль Хабибулла улы Хабибуллин. Сорнай җәмгыятеннән Габделнур Фәләхетдин улы Фәсхетдинов. Һәм Рафаэль Зиннәт улы Вәлиев. Яңа тормыш җәмгыяте алдынгысы Салихҗан Закирҗан улы Сабирҗанов. Соснадан Муллахмәт Хаҗиәхмәт улы Хабиуллин. Борнак җәмгыяте маягы Альфрид Закирҗан улы Сәгытдинов. Активист хуҗалыгыннан Рябчиков Валерий Германович. Смәел җәмгыяте уңганнары Васил Габделхак улы Хадиев. Һәм Бураков Михаил Денисович. Дуслык җәмгыятеннән Харис Шакир улы Закиров. Һәм Степанов Михаил Денисович. Алгадан Мөбәрәкҗан Мәүлә улы Садыйков. Тукай җәмгыяте алдынгысы Рафик Хабибулла улы Хабибуллин. Арбурдан Тәлгать Сәләхи улы Низамов. Труд җәмгыятеннән Трофимов Анатолий Федорович. Игенче хуҗалыгыннан Рауил Шәрәфи улы Җәләлиев. Һәм Даяр Нәби улы Низамиев. Уңыш җәмгыятеннән Рауиз Ризван улы Рамазанов. Кызыл юл хуҗалыгы уңганнары Габдулла Фарук улы Гыйбадуллин. Һәм Рәкыйп Шәйхетдин улы Шәйхетдинов. Кама хуҗалыгыннан Марсиль Фәттах улы Вәлиев. Бөрбаш җәмгыяте уңганнары Хәернас Хаҗип улы Хәкимов. Һәм Вагыйз Рашат улы Хафизов. Тимирязов исемендәге җәмгыять маяклары Рәҗәп Барый улы Маннанов. Һәм Фаил Гарәфетдин улы Гыйльметдинов. Юл төзү идарәсеннән Рашид Рәхимулла улы Шиһабетдинов. Һәм Рифат Нәкыйп улы Хуҗин. Сельхозтехника маягы Нәфикъ Рафик улы Гайфуллин. Балтач сөт-май комбинатыннан Иппонов Вячеслав Серафимович. Балтач Агрохимсервис җәмгыятеннән Рәсим Шафигулла улы Галимуллин. Вәзир Гәрәй улы Ризванов. Һәм Мөдәррис Шәмсимөхәммәт улы Шәмсимөхәммәтов. Күп тармаклы торак коммуналь хуҗалыгы уңганы Сәетгәрәй Шәриф улы Рамазанов. Ихлас котлауларыбызны кабул итеп алыгыз, хөрмәтле районыбыз маяклары! Әле күптән түгел генә районыбызда булып узган яшьләр арасында көрәш буенча Татарстан Республикасы Районыбыз маяклары белән истәлеккә бер фотога төшеп алыйк әле. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әйдәгез әле, кайнар алкышлар белән каршы алыйк әле үзләрен. Алар барысы да бергә инде истәлеккә күмәк фотога төшәләр. Бүгенге Балтач муниципаль районының үзәк Сабантуй мәйданында бүгенге бәйрәмебезнең бүләкләрен район муниципаль район башлыгы исеменнән инде үз бүләкләрен алдылар. Хөрмәтле дуслар, инде әле күптән түгел генә районыбызда булып узган яшьләр арасында көрәш буенча Татарстан Республикасы ачык беренчелеге призерларын Балтач муниципаль районы җыелма командасын бүләкләүгә күчәбез. Алкышлыйк әле үзләрен. Менә алар, Ранил Ришат улы Ганиев. Илназ Илфак улы Минмуллин. Һәм Илнар Данил улы Муллахмәтов. Илсаф Илдар улы Рафихов. Инсаф Илдар улы Рафихов. Булат Дамир улы Вафин. Марат Нияз улы Әхмәтҗанов. Айнур Рауил улы Ганиев. Шамил Хәлил улы Чевик. Һәм инде җыелма команданың баш остазы Ранил Фәрит улы Габдрахманов. Зур җиңүләрегез, уңышларыгыз белән котлыйбыз сезне, егетләр! Хөрмәтле спортчыларыбыз, сезне шулай ук инде күмәк фотога төшергә чакырып калабыз. Безнең җитәкчеләребез белән. Хөрмәтле Рамил Рашитович, мөхтәрәм кунакларыбыз, сезне бәйрәм сәхнәсе көтә. Рәхим итегез. Сабантуй ул дуслык бәйрәме. Балтач Сабантуена елдагыча бик күп кунаклар килде. Кадерле дуслар, киң күңелле, Ачык, кунакчыл Балтач халкы исеменнән сезне кайнар сәламлибез! Сабан туйда очрашуыбызга без бик шатбыз! Татарстан Республикасының Дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе башлыгы Мәҗит Хаҗип улы Салихов. Рәхим итегез сәхнәбез түренә! Район башлыгын һәм бәйрәмебезне хөрмәтләп килгән кадерле кунакларыбызны, гармунчылар һәм Сабан туйның күрке булган ап-ак сөлгеләр белән үзешчәннәребез каршы ала. Сезнең алкышларыгыз астында Рамил Рәшит улы Нотфуллин һәм мөхтәрәм кунагыбызны бәйрәмебез сәхнәсенә күтәрүен сорыйбыз. Һәм инде котлау өчен сүз Балтач муниципаль районы башлыгы Рамил Рәшит улы Нотфуллинга бирелә. Рәхим итегез! Хөрмәтле райондашлар, хезмәт сөючән Балтач халкы! Туган җиребезне хөрмәт итеп, бәйрәмебезне зурлап кайткан кадерле кунаклар! Сезне район Советы, башкарма комитеты һәм шәхсән үз исемемнән күркәм бәйрәмебез, милли Сабан туе белән ихластан тәбрик итәм. Борынгы заманнардан ук язгы Сабан һәм муллык бәйрәме буларак барлыкка килгән Сабан туе ел саен көтеп алына торган шатлыклы бәйрәм. Сабан туенда без язгы чәчүгә нәтиҗә ясыйбыз. Майдан турына иң элек кыр батырларын чакырып, аларга рәхмәтебезне һәм ихтирамыбызны белдерәбез. Авыл хезмәтчәннәренең районыбыз социаль-икътисадый үсешенә керткән олы хезмәтләре өчен чиксез хөрмәткә лаек. Без аларның уңышлары белән горурланабыз. Безнең, балтаччыларның киләчәккә өмет белән каравыбыз өчен төпле нигезләребез, яхшы гамәлләребез бар. Менә быел да игенчеләребезнең гомуми фидакарь тырышлыгы белән 46 мең гектарга якын майданда орлыклар җир куенына салынды. Язгы чәчүнең уңышлы төгәлләнүендә авыл хезмәтчәннәренең бердәмлеге, хезмәт күтәренкелеге шушы җаваплы кампаниядә матур чагылыш тапты. Әлеге чор шулай ук терлекчелектә мул продукция җитештерү күрсәткечләребезне тагын да яхшырту чоры. Балтач районы үзенең сөте белән данлыклы, республика буенча иң күп һәм югары күрсәткечләр белән сөт сатуыбыз, шулай ук районыбызның дәрәҗәсен елдан-ел ныгыта бара. Монда, әлбәттә, районыбызның хуҗалыкларында киеренке хезмәт башкарган фидакарь терлекчеләребезнең роле бик зур. Һәм инде районыбызның шушы җаваплы һәм икътисади яктан иң әһәмиятле тармагында эшләүчеләр җәйге мөмкинлекләрдән дә уңышлы файдаланырлар дип ышанып калам. Сабан туй бәйрәме безнең милләтнең кунакчыллык, күңел киңлеге, рух күтәренкелеге кебек асыл сыйфатларын чагылдыра. Ә инде безнең күп милләтле районыбызда уза торган бу бәйрәмнәр халыклар дуслыгын чагылдыручы символ буларак та тормышыбызда әһәмиятле роль уйный, төрле милләт, төрле дин вәкилләрен бер майданга җыя. Хөрмәтле Балтач халкы, хөрмәтле бәйрәмебез кунаклары! Милли бәйрәмебез булган Сабантуйда, киң майданнарда бүген бергә, бергә көчтә, көч һәм гайрәттә, җитезлектә, тапкырлыкта, осталыкта көч сынашыйк, яңа талантларны, яңа батырларны ачыклыйк. Дәртле һәм күңелле Сабантуй бәйрәме тормышыбызга ямь өстәсен, игелекле гамәлләргә рухландырсын, тагы да канатланып эшләргә көч һәм күңел күтәренкелеге бирсен. Һәрбер гаиләгә исәнлек, иминлек, бәхет һәм шатлык телим. Бәйрәмнәребезне матур итеп, иминлектә үткәрик. Басу-кырларда яшел хәтвәдәй күтәрелеп килгән игеннәребез шаулап үссеннәр. Алтын көзләрдә мул уңыш биреп, безне тагын бер кат шатландырсыннар иде. Сабан туйларын яхшы кәефтә үткәрик. Бәйрәмнәр котлы булсын! Бик зур рәхмәт сезгә. Сүз безнең Сабан туй бәйрәмен зурлап, районыбыз алдынгыларының уңышлары белән уртаклашыр өчен кайткан республикабызның дәрәҗәле кунагы, төзелеш һәм архитектура буенча Татарстан Республикасының Дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе башлыгы Мәҗит Хаҗип улы Салиховка бирелә. Хәерле көн, Хөрмәтле балтачлылар, хөрмәтле Рамил Рашидович, бүгенге бәйрәмнең кунаклары. Рөхсәт итегез сезне чын күңелемнән халкыбызның иң көтеп алган, иң гүзәл, иң матур бәйрәмнәренең берсе Сабантуй бәйрәме белән ихлас күңелдән тәбрик итәргә. Сезгә һәр барчагызга эшегездә, тормышыгызда зурдан-зур уңышлар, саулык, сәламәтлек теләп калырга. Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Ә хәзер рөхсәт итегез Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановның Сабантуй тәбрикләвен сезгә укып китәргә. Хөрмәтле татарстанлылар, балтачлылар! Күп милләтле Татарстаныбызны дөньяга таныткан бик күп матур бәйрәмнәр арасында Сабан туе хаклы рәвештә үзенә лаеклы күренекле урын тота. Ул борын-борыннан язгы кыр эшләре тәмамлангач бәйрәм ителә. Табигатьнең җанлануын, игенченең тугрыклы хезмәтен, халкыбызның кунакчылык һәм юмартлык кебек күркәм гадәтләрен гәүдәләндерә. Инде күп гасырлар дәвамында Сабантуй безнең өчен иң яраткан һәм көтеп ала торган шатлыклы вакыйгаларның берсе. Кая гына яшәмәсен, майданга килә килгән һәрбер татар кешесе үзен милли мәдәниятнең бер бөртеге итеп тоя, туган теленең моңлы көен тыңлап ләззәтләнә, ярышларда, җыр-биюләрдә осталыгын күрсәтеп, рәхәтләнеп ял итә. Җиренә күрә чишмәләре дигән татар халык мәкале бар. Сабантуй, халык күңеленнән ургылып чыккан, милли гореф-гадәтләребезне үстерүче, татарларны берләштерүче, буыннарны һәм тулы бер чорны бергә бәйләүче саф рухи чишмә ул. Шунысы куанычлы, бу бәйрәмдә хәзер төрле милләт һәм дин вәкилләре катнаша, күңел ача. Сабан туенда, гадәттәгечә, республикабызны мулдан азык-төлек белән тәэмин итү өчен армый-талмый эшләүче иң алдынгы авыл хезмәтчәннәрен олылыйбыз. Аларның урыны Сабантуй батырлары һәм күренекле мәдәният вәкилләре белән беррәттән майдан түрендә. Татарстан җирендә рухият һәм туганлык чишмәләре һичкайчан кипмәсен, саекмас. Күңелле һәм нурлы Сабантуй исә безне игелекле һәм шәфкатьле гамәлләргә рухландырыр дип ышанам. Бу гүзәл бәйрәм һәрбарчабызга күтәренке кәеф һәм яшәү дәрте бүләк итсен. Сезгә һәм гаиләләрегезгә исәнлек-саулык, бәхет, иминлек һәм муллык телим. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Бик зур рәхмәт сезгә матур теләкләрегез өчен. Сабантуй элемен күтәрү хокукы, җаваплылыгы чикләнгән Татарстан авыл хуҗалыгы предприятиесе җәмгыятеннән Джон Дир тракторында 1343 гектарга язгы культуралар чәчеп, барлыгы 625 эталон гектарга язгы кыр эшләре башкарып, 2019 елның Сабан батыры исеменә лаек булган Ришат Рәшит улы Саттаров һәм инде 2019 елның 5 аенда һәр сыердан уртача 2786 килограмм сөт савып алган җаваплылыгы чикләнгән Смәел җәмгыяте сыер савыр савучылары Гөлүсә Фәттах кызы Мөбарәкшина һәм Тарасова Людмила Кузьминичналарга тапшырыла. Бәйрәм бүген, дуслар, бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген бөек тантана. Иген үстерүче, терлек үрчетүче, хезмәт җимеше белән мактала. Сабан белән кырга бизәк чигүчеләр, җир язмышын үз язмышы итүчеләр, таңнан иртә басуларга китүчеләр, рәхмәт сезгә, чын күңелдән мең-мең рәхмәт. Хезмәтеңдә һәрбер тамчы тирең, бөртек булып төшсен җиреңә. Шушы бөртек татлы җимеш биреп, дан китерсен туган илеңә. Бәйрәмебезне бизәп Сабан туй эләме җилферди. Сабан туйлар мөбарәк булсын! Хәерле сәгатьтә! Хөрмәтле райондашлар, Сабан туебыз кунаклары, сезнең көчле алкышлар астында бәйрәм сәхнәсенә иң мәртәбәле кунакларны 2019 елның Сабан батыры исеменә лаек булган Ришат Рашит улы Саттаровны һәм сыер савучылар арасында иң югары күрсәткечләргә ирешкән Гөлүзә Фәттах кызы Мөбәрәкшина һәм Тарасова Людмила Кузьминичларны чакырабыз. Рәхим итегез! Түрдән узыгыз, хезмәт батырлары, горур атлап киереп күкрәкне, туган халкым ашый рәхмәт әйтеп, сез җитештергән сөт һәм икмәкне. Әйдәгез әле, дуслар, Сабан батыры белән сыер саву алдынгыларын алкышларга күмеп алыйк әле бергәләп. Аларга район башлыгы Рамил Рәшит улы Нотфуллин, Сабантуйның истәлек бүләкләрен тапшыра. Алкышлыйк әле, хөрмәтле җәмәгать, инде безнең алдынгыларыбызны. Якташларым, якты елмаясыз, йөзегез көләч, тыйнак татлы сүз. Эшләрегез чын мактауга лаек, юк-бар күпертүләр кирәксез. Бәйрәмебезнең матур традициясен дәвам итеп, үзләренең кылган гамәлләре, башкарган эшләре белән югары бүләкләргә лаек булучыларны зурлыйбыз. Терлекчелек өлкәсендә югары күрсәткечләргә ирешү һәм инде күп еллык намуслы хезмәте өчен җаваплылыгы чикләнгән Татарстан авыл хуҗалыгы предприятиесе җәмгыяте сыер савучысы Фатыйхова Миләүшә Васил кызына Татарстан Республикасының атказанган терлекчесе дигән мактаулы исем бирелә. Котлыйбыз сезне! Авыл хуҗалыгын үстерүгә керткән озак еллар нәтиҗәле хезмәте өчен район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Нәбиуллин Фирдәвес Рафаил улына Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеме бирелә. Авыл хуҗалыгының игенчелек тармагы үсешенә керткән Авыл хуҗалыгының игенчелек тармагына үсешенә керткән нәтиҗәле хезмәте өчен Тимирязев исемендәге җәмгыятьнең баш агрономы Ганиев Азат Мәгъфүр улына Рәсәй Федерациясе Авыл хуҗалыгы министрлыгының рәхмәт хаты белдерә. Балтач кулланучылар җәмгыяте рәисе Шәйхетдинов Хәертдин Гаяз улы Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау таныклыгы белән бүләкләнә. Рәхим итегез әле. Җаваплылыгы чикләнгән биопрепаратлар фәнни җитештерү институты җәмгыятенең баш агрономы Гыймадиев Нәсих Гозәер улы, шулай ук безнең Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау таныклыгы белән бүләкләнә. Рабан, район Сабан туеның тагын бер күркәм традициясен дәвам итеп, Татарстан Республикасы Балтач муниципаль районы мактаулы гражданы дигән олы исемгә лаек булган күренекле райондашларыбызны хөрмәтләүгә күчәбез. Зарипов Рәфхәт Шәкүр улы, Түнтәр авылыннан хезмәт ветераны, РСФСРның халык мәгариф отличнигы, күп санлы мактау таныклыклары иясе, район һәм республика газеталарының актив хәбәрчесе булган Рәфхәт аганың районыбызда белмәгән кеше сирәктер. Ул туган якны үзенең туган авылы тарихын өйрәнүче галим эзтабар. Аның эзләнүләре нәтиҗәсе булып Тирән тамырлы Түнтәрем исемле зур китап дөнья күрде. Авыл тарихы музее булдырылды. Соңгы елларда үзенең берничә махсус интернет сайтын булдырып, анда халык өчен кирәкле бик күп мәгълүматлар биреп баручы тынгысыз йөрәкле ветераныбыз ихлас күңелдән котлыйбыз. Гарифҗанова Алсу Мәгъсүм кызы, җаваплылыгы чикләнгән Смәел авыл хуҗалыгы предприятиесе җәмгыятенең товарлыклы сөтчелек фермасы мөдире. Ул да бүгенге бәйрәмебезнең абруйлы кунагы. Аның озак еллар тырыш, намуслы хезмәте мактау таныклыклары, Казан шәһәренең 1000 еллыгы истәлегенә медале һәм Татарстан Республикасының атказанган терлекчесе исемнәре белән бәяләнгән. Гади сыер савучы хезмәтеннән ферма мөдире булып, хәзерге вакытта заманча технологияләр белән эшләүче, мегаферма коллективы белән җитәкчелек итүче Алсу ханымга киләчәктә дә уңышлар теләп калабыз. Татарстан Республикасы төзелеш архитектура һәм инде торак коммуналь хуҗалыгы министрының мактау таныклыгы белән бүләкләнәләр. Каримов Истәлек өчен гомуми фотога төшеп алыйк әле. Татарстан Республикасы төзелеш һәм инде архитектура торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгының Мактау таныклыгы белән бүләкләнәләр. Каримов Ринат Рәфхәт улы, җаваплылыгы чикләнгән Строймастер җәмгыятенең төзү-монтажлау эшләре мастеры. Шушында ук инде мактау таныклыгы белән бүләкләнә Гафиуллин Раиф Нәкыйп улы, җаваплылыгы чикләнгән Гранит җәмгыяте җитәкчесе. Җитәкчеләребез белән гомуми фотога төшеп алыйк әле бергәләп. Татарстан Республикасының төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе дәүләт автоном учреждениесенең Мактау таныклыгы белән бүләкләнәләр. Закиров Рифат Рашит улы, җаваплылыгы чикләнгән Смәел авыл хуҗалыгы предприятиесе җәмгыяте трактористы. Рәхим итегез! Муллагалиев Искәндәр Мәсхүт улы, җаваплылыгы чикләнгән Сосна җәмгыяте механизаторы. Маннанов Нурзил Фәнис улы, Тимирязов исемендәге җаваплылыгы чикләнгән җәмгыять трактористы. Фидакарь хезмәтегез өчен барыгызга да олы рәхмәт, районыбыз уңганнары! Шулай ук инде алар белән күмәк фотога төшәләр безнең җитәкчеләребез. Бүләкләүләрне дәвам итеп, кул көрәше буенча Европа беренчелегендә җиңүчеләрне бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Айгөл Валиева беренче урын сул кулда, өченче урын уң кулда. Остазы Сафиуллин Ронил Дамир улы. Рәхим итегез әле сәхнәбез түренә. Эльвира Сәләхетдинова ике кул белән дә икенче урынны яулаган. Остазы шулай ук Сафиуллин Ранил Дамир улы. Алсинә Мостафина ике кул белән дә беренче урынны яулаган. Остазы шулай ук Сафиуллин Ронил Дамир улы. Лилия Мөбәрәкҗанова ике кулда да өченче урынга лаек булган. Остазы Гайнетдинов Фагыйль Фәләхетдин улы. Рәхим итегез. Кайнар алкышлар астында безнең спортчы кызларыбызны котлап китәбез. Хөрмәтле спорт сөюче чемпион кызларыбыз, уңышларыгыз дәвамлы булсын. Хөрмәтле академик Әхмәт Мазгаровның Сабан туй теләкләрен җиткерәбез. Хөрмәтле Рамил Рәшитович, сезне һәм барлык якташларны чын күңелдән татар халкының иң зур бәйрәме булган Сабан туй белән котлыйм. Сезгә зур уңышлар, нык сәламәтлек, шатлыклар, тынычлык һәм иминлек, туган ягыбызның чәчәк атуы уңышлар теләп калабыз. 2019 нчы елның Балтач Сабантуе тарих битләренә үзенчәлекле вакыйга белән кереп калыр. Бүген безгә WorldSkills флагын олылау тантанасында катнашу мөмкинчелеге бирелә. Булачак һөнәрне сайлау ул һәр кеше тормышында җитди һәм мөһим адым. Бигрәк тә яшь, әзерлек һәм белем, уйлануга вакыт таләп итә торган, җиңел фикерләргә түзми торган адым. Киләчәк тормыш та нәкъ менә һөнәр сайлауга бәйле. Эшче һөнәре дәрәҗәле һөнәр. ул үзенең әһәмиятен акрын, әмма дөрес торгыза. Эшче классның хезмәт шартлары һәм түләүләре тагын да лаеклы дәрәҗәгә күтәрелеп килә. Совет чорындагы кебек эшче кешегә булган хөрмәткә әлегә ирешә алмасак та, әмма аның яхшымы яки начармы икәнен аңлый башладык. 2017 нче елның октябрендә Абу-Даби дөнья чемпионатының ябылу тантанасында Рәсәй Федерациясе делегациясенә WorldSkills флагын тантаналы рәвештә тапшыру булды. Шул вакыттан WorldSkills хәрәкәте тарихында беренче тапкыр WorldSkills Казан 2019 оештыру комитеты уникаль проектны WorldSkills флагы эстафетасын гамәлгә ашыра башлады. WorldSkills флагы Халыкара космик станциядә, дөнья чемпионатлары узган 20 илдә һәм инде Рәсәй Федерациясенең 24 төбәгендә булды. 24 нче майда Казанда WorldSkills Русия җиденче милли чемпионаты финалының ябылу тантанасы вакытында эстафетаның республика этабына старт бирелде. Ул Татарстан Республикасының 43 муниципаль районы һәм ике шәһәр округлары буенча узачак. Берничә мизгелләрдән сезнең каршыгызда WorldSkills һәм WorldSkills Казан 2019 флаглары озак сәяхәттән соң Татарстан Республикасы Балтач муниципаль районының Сабан туй бәйрәме кысаларында флагны олылау тантанасында барлыкка киләчәк. Хөрмәтле кунаклар һәм инде тантанада катнашучылар, WorldSkills һәм инде WorldSkills Казан 2019 флагларын каршы алабыз! Рәхим итегез сәхнәбез түренә! Кайнар алкышлар астында каршы алабыз флагларыбызны. Искә төшереп китәбез инде бу флаглар безнең космоска менеп, безнең планетабызны әйләнеп чыктылар. Ә хәзер сүз район башлыгы Нотфуллин Рамил Рашитовичка бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле райондашлар, кайткан кунаклар, Президентыбыз Рөстәм Нургалиевичның ифрат тырышлыгы белән, аның командасының тырышлыгы белән быел республикабыз башкаласы Казанда бөтендөнья күләмендә эшче профессияләр бәйгесе узачак. Инде гомумән илебездә, республикабызда эшче һөнәрләренә зур игътибар бирелә. Әле күптән түгел Россия күләмендә Ге ярышлар башкалабызда узды һәм шунда Татарстан Республикасы командасы зур өстенлек белән инде беренчелекне яулады. Киләчәктә шушы август аенда үтә торган бу зур бәйгедә безнең республикабыз командасына һәм районыбызда катнашучыларга зур уңышлар телисе килә. Инде хәерле сәгатьтә булсын һәм уңышлы еллар булсын, уңышлы ярышлар булсын. Бәйрәм белән! Рәхмәт сезгә! Шулай ук бүгенге бәйрәмебез кунагы, хөрмәтле Мәҗит Хаҗип улы Салиховка да сүз биреп китик әле. Рәхим итегез! Хөрмәтле балтачлылар, Сабантуй кунаклары, менә безнең бүген Балтач җирендә икеләтә бәйрәм. Ник дисәгез, беренчесе халкыбызның яраткан Сабантуй бәйрәме булса, икенчесе менә Балтач җирлегендә безнең Эшче һөнәрләр профессиясе буенча безгә Балтач районына флаг тапшыру тантанасы була. Шушы бәйрәмнәр белән сезне ихлас күңелдән тәбрик итеп, үзебезнең Рәсәй командасында дөньякүләм ярышларда да отып чыгуларын теләп калырга калабыз. Аларга исәнлек-саулык, сәламәтлек теләп калам. Бәйрәмнәр белән сезне! Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын! Ә хәзер без дәрәҗәле кунакларыбызны WorldSkills флагын хөрмәтләү тантанасына катнашырга чакырабыз. Хөрмәтле Рамил Рашитович, без сезне Балтач муниципаль районы гербын WorldSkills Казан 2019 флагына куюны сорыйбыз. Бу WorldSkills Казан 2019, 45 нче дөнья чемпионаты флагының Татарстан Республикасы Балтач муниципаль районында булуын аңлата. Нәкъ менә шул вакыттан WorldSkills һәм инде WorldSkills Казан 2019 флаглары рәсми рәвештә Балтач муниципаль районында булдылар. Ә хәзер без WorldSkills флагы эстафетасының республика этабында катнашучы сертификаты тапшыру тантанасына күчәбез. WorldSkills Казан 2019 флагы эстафетасында катнашучы сертификаты тапшырыла. WorldSkills Казан 2019 флагы эстафетасында катнашучы сертификаты тапшырыла. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде кабаттан сезгә искә төшереп китәбез. World Skills флагы инде безнең бөтен дөньяны әйләнеп чыгып, хәтта инде космоска барып кайткан флагларыбыз. Шушы флаглар безнең Балтач районына кайтып һәм инде шушы флагка безнең Балтач районының гербы ябыштырылды. WorldSkills Казан 2019 флагы эстафетасында катнашучыларга сертификат тапшырыла. Рәхим итегез! Зур рәхмәт! Хөрмәтле кунакларны алкышлар белән үткәрәбез. Ә WorldSkills флагы Татарстан Республикасының Киләсе муниципаль районына җибәрелә. Ул безнең Кукмара районына юл тотачак. Эстафетаның республика этабы республиканың зур бәйрәмнәре, шулай ук эшче һөнәрләр елына багышланган чаралар кысаларында үтә. Әйдәгез әле гомуми фотога төшик. 45 нче дөнья чемпионатының ачылу тантанасы флаглар эстафетасының финал ноктасы булачак. Һәм без сезне барыгызны да әлеге бөек вакыйганың тамашачылары булырга чакырабыз. Хөрмәтле бәйрәмебез кунаклары, сезне тагын бер кат бүгенге зур бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Ә хәзер бәйрәмне тамаша кылыр өчен сезне Сабантуй мәйданына озатып калабыз. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын! Сабан туй буыннарга дәрт, йөрәкләргә кодрәт илә куәт, җаннарыбызга иминлек, тынычлык иңдерсен! Дагестан егетләре, канатта йөрүче егетләр, уважаемые представители, канатоходцы, мы приглашаем вас в центр. Уважаемые канатоходцы, Хөрмәтле райондашлар, Сабан туй программасы белән таныштыру өчен сүз район Сабан туе комиссиясе рәисе Илһам Фидәил улы Гайнетдиновка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар! Хәерле көн, хөрмәтле ерак араларны якын итеп, безнең Балтачыбызны үз итеп кайткан хөрмәтле кунаклар! Рөхсәт итегез, сезне Балтач Сабантуй комиссиясе исеменнән һәм оештыручылар, әзерләүчеләр исеменнән ихлас күңелемнән бүгенге 100 еллардан бирле килеп, безнең гореф-гадәтләребезне чагылдыручы, татарларны күп милләт вәкилләре белән дус, татулыгын чагылдыручы, үз итүче, берләштерүче Сабан туй бәйрәме белән ихлас күңелемнән тәбрик итәм. Сабан туйларыбыз күркәм, матур, традицияләрне онытмыйча, буыннан-буынга тапшырып, тартарлыгыбызны, күп милләтле республикабызның татулыгын алга таба да чагыштырыр дип ышанып калам. Бүгенге бәйрәмнәрдә ихлас күңелдән катнашып, бүләкләр алып, дуслашып, алга таба да республикабызда районыбыз үзенең һөнәрче икәнен, үзенең авыл хуҗалыгы район, районы буларак беренче урыннарда яулап бара торган район икәнен алга таба да танытырга насыйп булсын. Барчагызга да саулык, сәламәтлек, исәнлек, иминлек, гаиләләребезгә сәламәтлек теләп каласым килә. Бүгенге Сабан туйлар хәвеф-хәтәрләрсез, афәтләрсез, матур күркәм җиңүләр белән бер ел дәвамында үзебезгә көч, энергия туплап, алга таба да хезмәттә алдынгы булып, хезмәт итәргә насыйп булсын. Барчагызны да бәйрәмнәр белән, Сабан туй бәйрәмнәре мөбарәк булсын! Бәйрәмебезнең иң матур традициясен дәвам итеп, Сабан туй алдыннан гына үзләренең истәлекле вакыйгаларын билгеләп үткән райондашларыбызны котлап үтәбез. Районыбызда яшәүче иң өлкән кеше Васильева Ольга Васильевна Гондырь авылында дөньяга килә. Яшь кызны язмыш җилләре Түбән Новгород шәһәре белән бәйли. Ул биредә күп еллар автозаводта эшләп лаеклы ялга чыга. Тынгысыз йөрәкле Ольга Васильевна лаеклы ялда да үзе шөгыль таба. Мәктәптә җыештыручы булып эшкә урнаша. Олыгайган көннәрендә аны туган ягы кабат үзенә тарта. Ул Гондырь авылында яшәүче туганнары гаиләсенә күчеп кайта. Бүгенге көндә Степанова Ларисалар гаиләсендә кадер-хөрмәттә яши. 23 май көнне Ольга Васильевна үзенең 105 яшен билгеләп үтте. Һәм инде махсус Киров өлкәсе Малмыж районының да иң өлкән районыбызда яшәүче гражданына истәлекле бүләк тапшырып китәсе килә. Монсы Малмыжлардан бүләк. Хөрмәтле Ольга Васильевна, сезгә хәерле гомерләр теләп, Сабан туйның истәлекле бүләген тапшырабыз. Рәхим итегез. Бриллиант юбилярлар Смәел авылында хөрмәт казанып, гомер кичерүче гаиләләрнең берсе ул Мансур Газыйм улы белән Гөлфия Гайфетдин кызы Газимовлар. Гөлфия апаның хезмәт юлы Смәел мәктәбе белән бәйле. Ул мәктәптә балаларның иң күп булган чорларында техник эшче буларак гаять зур тырышлык куеп эшли. Мансур абый авылда, колхозда күп төрле һөнәрләр остасы буларак алыштыргысыз була. Алар гаиләдә ике ул, бер кыз тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына аяк бастыралар. Бүгенге көндә Мансур абый белән Гөлфия апа язмыш сынауларына бирешмичә, иңгә-иң куеп, оныкларына, күрше-күләмнәренә төпле киңәшләрен биреп, кадер-хөрмәттә яшиләр. Хөрмәтле юбилярлар, без сезгә алга таба да кылган игелекләрегезнең әҗерен күреп, Аллаһы Тәгалә биргән гомерегезнең бәрәкәтле, тигезлектә узуын телибез. 7 июнь көнне үзләренең тормышларында иң истәлекле вакыйга, кызыл туйларын билгеләп узган яшь парлар, Кече Лызи авылыннан Матвеев Леонид Иванович һәм инде Алина Вячеславовна. Сезне гаилә сукмагына аяк басуыгыз белән кайнар котлыйбыз. Барыр юлларыгызның киң һәм озын, мәхәббәтегез гомерлек булсын. Җиденче июнь көнне Алан авылыннан Илсур һәм Айсылу Насыйбуллиннар гаиләсендә 3 килода 125 килограммлы һәм 54 сантиметрлы бала дөньяга килде. Үз бәхете белән таза-сау, игелекле булып үссен бу бала. Гаилә башлыгы Илсур Насыйбуллинны бәйрәмебезгә чакырабыз. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле кунаклар, шуның белән Сабан туебыз башланып китте. Рәхәтләнеп уеннарда катнашыйк. Никадәр уеннарда тырышып катнашсак, Сабан туебыз шуның кадәр күркәм, матур, истәлекле булыр. Хәвеф-хәтәрләрсез, афәтләрсез, матур, күңелле Сабан туйлар үткәрергә насыйп булсын. Әз генә, унбиш-егерме минуттан соң, Сабантуйга чакырылган махсус кунаклар, Дагестаннан килгән егетләребезнең чыгышы да булачак. Шуңа күрә мәйданнан таралмыйбыз. Бәйрәм итик, күңел ачыйк, җырлыйк, биик, шатланыйк. Бергә булыйк. Саулык-сәламәтлек барчабызга да. Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын! Райондашлар, әйдәгез әле бергәләп, рәхәтләнеп ял итик! Язның нуры җылытмаса, бергә салкын тия. Әллә назлар җитмәгәнгә, чәчәк атмаган чия. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башым ия. Минем сөюем дә гүя, чәчәк атмаган чия. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башым ия. Минем сөюем дә гүя, чәчәк атмаган чия. Карашымнан аңларсың дип, күзләремне яшерәм. Хисләремнең бары белән тугры сердәшем чиям. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башым ия. Минем сөюем дә гүя, чәчәк атмаган чия. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башым ия. Минем сөюем дә гүя, чәчәк атмаган чия. Сулышымнан аңлыйсыңдыр, йөрәк тынгысыз тибә. Хисләремнең саф чишмәсе дөнья күргәнче кибә. Көя, көя, йөрәк көя, яшерен генә сөя. Минем сөюдән янганны әллә аңлыйсың чия. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын ия. Минем сөюем дә гүя, чәчәк атмаган чия. Минем сөюем дә гүя, чәчәк атмаган чия. Чәчәк атмаган чия. Эра бию төркеме. Кадерле дуслар, бәйрәмнәребез мөбарәк, күңелләребез түгәрәк булсын. Сәхнә түребез йөрәкләрдән ургылып чыккан, җыр-моңнан, дәртле биюләрдән гөрләп торсын. Бүген безнең бәйрәмебез сәхнәсендә районыбыз Сабан туенда беренче тапкыр катнашучы райондашыбыз Татарстанның ат казанган артисты Раяз Фасыйховны чакырабыз. Әйдәгез әле бергәләп җырлап биеп күңел ачыйк. Исәннәрмесез, хөрмәтле якташлар! Бәйрәм белән, Сабан туе белән! Эй, нинди матур һава торышы! Матур иттереп, ярышларда катнашып, җырлап биеп, күңел ачыйк әле! Бәйрәм белән! Райондашлар! Оу! Сабан туй бит гомерлек, гомерлек бәйрәмебез. Сабан туйлар белән үтсен чәкеле җәйләребез. Сабан туйларга кайтыгыз, кайтыгыз күрешегез. Хәл-әхвәлләр белешегез, кунакка йөрешегез. Сабан туйларга кайтыгыз, кайтыгыз күрешегез. Хәл-әхвәлләр белешегез, кунакка йөрешегез. Ай! Менә шулайрак биесәк әйбәт була. Егетләренең булганлыгы Сабан туйда сынала. Ә кызлардан тапкырлык та, осталык та сорала. Әйдәгез бәйрәм итегез, гармунда сыздырыгыз. Сабан туйны сез биеп тә, җырлап та уздырыгыз. Әйдәгез бәйрәм итегез, гармунда сыздырыгыз. Сабан туйны сез биеп тә, җырлап та уздырыгыз. Менә шулай бии-бии рәхәтләндереп уздырырга бүген. Хоппа! Хоп! Гөрләп торсын безнең Сабантуйлар! Инде матур итеп чәчкән бөртекләребезне көз көне җыеп алырга насыйп итсен Ходай Тәгалә. Матур үтсен бәйрәмнәр, хәвеф-хәтәрсез. Хоп, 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 хоп. Сабан туйда көрәшеп тә, алышып та калыгыз. Таралсын бар дөньясына шөһрәтегез, даныгыз. Сүзебез шөһрәт тә өстәлсен халкыбызның данына. Әйдәгез, дуслар, әйдәгез, Балтач Сабан туена. Сүзебез шөһрәт тә өстәлсен халкыбызның данына. Әйдәгез, дуслар, әйдәгез, Балтач Сабан туена. Әйдәгез, дуслар, әйдәгез, Балтач Сабан туена. Әйдәгез, дуслар, әйдәгез, Балтач Сабан туена. Көч алкышлар, Раяз Фасыйхов! Ай рәхмәт! Ай рәхмәт! Менә бит Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән үзебезнең Балтач Сабан туйларында да җырлау бәхетенә ирештек. Бик зур рәхмәт җитәкчеләргә, Рамил Рашидович, бик зур рәхмәт чакырганыгызга. Шулай бергәләшеп, бергәләшеп яшәргә насыйп булсын. Булды. Беренче келәм яшел сөлгеле көрәшче бәйләгәч баллап чиста җиңү яулады. Ә инде безнең мәйданыбызның икенче ягында 50 килограммга хәтле үлчәү берәмлеге авырлыгында көрәшчеләребез көрәшә. Беренче круг, беренче пар. Армор егете Райхан, Балтач егете Рәмис. Райнур, әз генә сабыр. Хөрмәтле дуслар, карагыз әле. Безнең 4 ел элек килгән канатта йөрүчеләр. Менә алар мине бастылар канатка. Дагестан егетләре бүген Балтачыбызда кунакта. Карагыз әле, ничек оста итеп безнең канатта йөриләр егетләребез. Хөрмәтле дуслар, кунаклар, алкышлыйк әле. Карагыз әле, ничек иттереп оста. Афәрин! Афәрин! Көч алкышлар! Без җирдә басып торып шпагатка төшә алмыйбыз. Ә ул ниндидер бер троста 3 метр биеклектә шпагатка төшеп, аркасына ятып, тезләнеп, мондый галәмәтне кая күреп була, җәмәгать? Балтач Сабан туенда гына күрергә була. Чыннан да, көрәшчеләребез көрәшә, балаларыбыз бүләк кисә. Карагыз сез аңа, җәмәгать! Күз салыгыз әле, монда комментарияләр кирәк түгел. Кирәк түгел, әйе, чыннан да. Монда сүз әйтеп булмый. Бар мәйданыбыз инде күзне яуларын алган егетләребез. О, лезгинка китте! Аса! Хоп, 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 хей! Хоп! Менә кемнәргә алкышлары җиткезергә кирәк. Җәмәгать, карагыз сез моңа. Мәскәүдә уза торган Минута славы! Хей! Оба! Хоп! Дуслар! Алкышлар кирәк! Алкышлар! Хей! Солнышко дип атала бу элемент. Монда солнышко гына түгел, монда ае да бар, йолдызы да бар, барсы да бар монда. Безнең кунагыбыз инде әз булса да җил чыгарырга булды, чөнки чыдарлык түгел эссе безнең мәйданыбызның уртасында. Раннар безнең аттракционнар янында инде. Турникта асылынып тору уеннары бар. Бу егет бит троста асылына. Чыдаган кулларына рәхмәт. Субханаллах! Раннар ул туктарга җыенмый бугай. То теге якка, то бу якка әйләнә дә әйләнә. Бу туктый алмый. Чөнки ул үз-үзенең кулын бәйләп куйды бит. Может, аны туктатырга кирәктер. Алкышлар, дуслар! Хей! Машалла! Брат, ну как там самочувствие? Наверху отлично? Рәнис безнең 2019 елда Сабан туеның баш батыры исеменә лаек булды. Афәрин дип әйтәсе килә.